Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Яңа уку елы алдында ниләр көтелә? Укытучыларның август киңәшмәсендә билгеләделәр. Әлмәт спортчылары ярышка әзерләнә. Жены героев, каһарман хатыннары. Әлмәттә яңа фотокүргәзмә ачылды. Бүген колабызда Әлмәт районы укытучылары традицион август конференциясенә җыелды. Инженерлар лицейында узган очрашуда уку елында педагогик коллективларның эшчәнлек нәтиҗәләре һәм алдагы елга бурычлар турында фикер алыштылар. Рәдифә Нигъманова дәвам итә. Тантаналы төстә Россия һәм Татарстан гимннары яңгырый. Узган уку елында бу мәктәпләрдә торгызылган традиция. Мөһим нәрсәләр турында сөйләшү проектында кушып, укытучылар каршында торган төп бурыч тәгаенләнә. Бу ватанпәрвәр буын тәрбияләү. Бу хакта үз чыгышында Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгы гомуми белем бирү идарәсе начальнигы Татьяна Алексеева да ассызыклады. Уважаемые коллеги, наконец-то в школу вернулась основная идея о том, что воспитание – это главное, ради чего педагоги, классные руководители, директора приходят в школу и ради чего мы принимаем в первом классе ребят совсем маленьких, 7-летних и выпускаем их уже взрослыми, состоявшимися гражданами. Для этого не только введена новая должность советник директора по воспитанию, но и активно развивается движение первых. И только у нас в республике в этом движении не только школьники, но и воспитанники детских садов. Тәрбия мәсьәләсендә ниһаять хезмәт тәрбиясе дә мәктәпләргә кире кайтарыла. Укучыларны мәктәп тормышында файдалы булган хезмәткә җәлеп итәчәкләр. Моннан тыш алар төрле иҗтимагый проектларда да катнаша алачак. Тагын бер мөһим яңалык – Россия мәктәпләрендә яңа уку елыннан бердән укыту программасы кертеләчәк. Бу дәүләт системасындагы мәктәпләрдә дә, шәхси уку йортларында да бер үк программа кулланылачак дигән сүз. Әлегә кадәр һәр уку йорты үз программасы, һәр укытучы үзенә кулай дәреслекләр кулланып, темаларны үзе ничек күрә, шул эзлеклектә укыта алган. Бу уку елыннан исә барлык мәктәпләрдә бер төсле дәреслекләр, пособиеләр булачак. 10-11 сыйныфларда төп программадан бер, тирәннән өйрәнү программасыннан бер дәреслек кулланышка кертелә. Бу хакта район мәгариф идарәсе начальнигы Ирина Павловская сөйләде. Конференциядәге төп чыгыш та аңардан. Федеральная программа устанавливается по 6 предметам, а в начальной школе унифицирует преподавание русского языка, литературного чтения, окружающего мира. Действуя во всех регионах, программа упрощает перевод учеников из одной школы в другую. Укытучылар өчен бер төрле онлайн сервислар булдырылган. Алар аны эш планнары тутыруда, укыту программаларында кулланыла алачак. Математика фәннәреннән алгебра һәм геометриядән тыш ихтималлык һәм статистика курсы өстәлә. Бу фән әле кайбер уку йортларында гына бар иде. Уку профиленә карамастан 10-11 сыйныф өчен 13 фән бердәм калачак. Бу рус теле һәм әдәбияты, математика, информатика, чит тел, физика, химия, биология, җәмгыять белеме, география, физкультура, тарих. Тарих дәреслекләре дә барлык мәктәпләрдә бер төрле булып, Бөек Ватан сугышы чоры, Россиянең яңа тарихи чоры тирәнрәк өйрәнүгә корылган. Тормыш иминлеге нигезе программасына 10-11 сыйныфларда башлангыч хәрби әзерлек өстәлә. Аның нигезендә укучылар автомат һәм кул гранатасы белән кулланырга өйрәнәчәк. Маршировка һәм беренче медицина ярдәме күрсәтү алымнарын беләчәк. Шулай ук программага киберкуркынычсызлык нигезе дә керә. В рамках НВП школьников будут учить основам применения беспилотных летательных аппаратов. Предусмотрено изучение разных видов дронов, их предназначения, тактика, технических характеристик и общего устройства. В соответствии с новой концепцией информационной безопасности детей, учебную программу по ОБЖ дополнят модулем по кибербезопасности. Детей будут учить защищать свои личные данные от злоумышленников. Мәктәп аның укытучылары, укучыларның уңышлары һәм әти-әниләрнең активлыгын күрсәтә торган бердәм витринада булдырылачак яңа уку елында. Шулай ук укудагы аерата уңышлары өчен икенче дәрәҗәдәге көмеш медаль дә яңадан әйләнешкә керә. Конференция узагында аерата уңышларга ирешкән укытучыларга мәгариф өлкәсендәге аерата казанышлары өчен күкрәк билгесе, Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгының мактау грамоталарын, район советы һәм башкарма комитеты рәхмәт хатларын тапшырдылар. Рәдифә Нигъманова, Диана Юдина, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Россия Мәгариф министрлыгы белем бирү оешмаларында һәм төрле шул исәптән предприятиеләрендәге укыту үзәкләрендә һөнәри белем бирү оештырылучы эшче һөнәрләре хезмәткәрләренең вазифалары исемлеген раслады. Аңа 5110 атама кергән. Бу хакта Татарстан Мәгариф һәм фән министрлыгының матбугат хезмәте хәбәр итә.
Исемлікте 250-ден артық яңа хінер барлыққа келген. Мисал үшін пилотсыз авиация системалары операторы, автомехатроник, транспорт именлігі бөлікшәсі инспекторы, іш өлшәмлі басма операторы, иреклі құтқарушы, флорист, фитнес-инструктор кібі хінерлер кіртілген. Қарауылшы, яғни вахтер, кір қойнатушы, от ертуші, екші, урам, сібіріші, сабыт, сава юышы кібі ескерген хінерлер түшіріп қалдырылған. Яңа исемлік барлық тармақлар үшін предприятиялар ихтияжы бойынша ішші кадрларны өз вақытында тезләтілген әзірлеуіні тәхмин етәрген мүмкінлік берешек деп сонылар министрлікта. Мәғари системасындағы мадди өзгерішлер хақында район башлығы Тимур Нагумановның өзінің ВКонтакте шілтеріндегі туры эфирінде да сөйледі. Добрый день. Здравствуйте, дорогие альметьевцы. Начинаем эфир. Башлык туры эфирга Россия Федерациясы дәүләт әлеме көнне чыкты. Калабызда әлеге истәлекле көн уңайыннан чаралар узды. Шуларның берсе яшьләр үзәге каршында Россия гражданины паспортын тапшыру тантанасы. Бу кичтә шулай ук мәктәпкә җыенырга ярдәм ит акциясе кысаларында мохтаҗ гаиләләрнең балаларына уку әсбаплары тутырылган портфельләрне тапшырдылар. Тиздән уку елы башлануын исәпкә алып, Тимур Нагуманов капиталь үзгәрешләр кичерә торган уку йортларындагы эшләрнең барышына да тукталды. Быел Калабызның Резидент Фәхреддин исемендәге гимназиясе төзекләндерелә. Шулай ук Мирза Таһиров исемендәге Әлмәтнең беренче мәктәбендә төзелеш тәмамланырга тора. Шул исәптән Татарстан нефтчеләре ярдәме белән дә. Ә беренче мәктәп исә тулысынча Татнефть компаниясе тырышлыгы нәтиҗәсе. Образовательное учреждение станет огромным инновационным комплексом. Буквально на днях оно изменило свой статус. Теперь это государственное образовательное учреждение. Новый учебный четырехэтажный корпус будет примыкать к историческому зданию школы, соединяясь с ним теплым переходом на каждом этаже. Блоки старших и младших классов разделяют отдельные входы. Также гимназия имени Резидента Фәхреддина, вчера очередной раз посетил я эту стройку. Очень тоже масштабная работа проводится. Практически вся гимназия от и до обновляется. Все инженерные системы уже обновлены. Работы ведутся сейчас по завершению внутренней отделки и благоустройству прилегающей территории. Монандаш Әлмәтнең инженерлар лицейында да яңа җайланмалар урнаштыру бара. Ул креатив музыка язарга мөмкин бирә торган яңа студия. На базе инженерного лицея в этом году на средства федерального гранта у нас открывается школа креативных индустрий. Вот, в частности, вообще там будет 6 направлений, 6 студий, плюс будет общее пространство. У школы креативных индустрий будет отдельный вход, точнее он уже есть. Район башлыгы узган атнаның мөһим вакыйгаларына да тукталырга онытмады. Җомга көнне авыл хуҗалыгы предприятиеләре белгечләре көзгә чәчү алдыннан күчмә киңәшмәгә җыелды. Анда урып җыю эшләренең барышы хакында сөйләштеләр. Шулай ук терлекчелеккә кагылышлы сораулар да кузгатылды. Бүген игенчеләр 27,5 гектар мәйданнан ашлык җыеп алдылар. Уртача уңыш гектарыннан 17 центнер тәшкил итә. Туры эфир кунагы беренче номерлы лицей-интернатының тарих һәм җәмгыять белеме укытучысы Вадим Хөсәенов. Вадим Фазылович безнең яңа укытучы гранты иясе, гуманитар дисциплиналар олимпиада хәрәкәте укытучысы. Башлык аның белән уңышлы укучылар әзерләү хакында сөйләште. Август яңа уку елына әзерлектән тыш 3 айлык каникулларга да йомгак ясарчак. Бу спортны тормыш девизы булудан тыш һөнәр итеп сайлаучылар өчен. Чөнки алар өчен бер туктаусыз диярлек барган әзерлек белән дә уза. Лина Хәсән шуны Әлмәтнең ирекле көрәш бүлегенең яңа сезонга әзерләнүен күреп кайтты. Хатын-кызлар көрәше, ирекле көрәшне үз итүче кызлар Олимпия резервы спорт мәктәбендә күнекмәләрен арттыра һәм үзләренең физик әзерлекләрен үстерә. 15 августтан 25-на кадәр биредә уку әзерләнү җыеннары уза. Нравится, тренировки очень хорошие, город очень хороший, дружные ребята. Спорт карьерасында югары нәтиҗәләргә ирешергә омтылучы яшь һәм сәләтле спортчылар арасында әлмәтлеләр генә түгел, җыеннарга башка шәһәрләрдән килгән кунаклар да бар. Калабыз спортчылары белән Ульяновск өлкәсе Удмуртия республикасыннан килгән кызлар тренировка уза. Әлмәтнең ирекле көрәш белән шөгыльләнүче кызларының уңышлары шактый. Соңгы 2 уку елында гына алар төрле республика һәм ил ярышларында җиңүләр яулады. Әлмәт спортчылары ирекле көрәш буенча республиканың җыелма командасы составына керә. Ә Арина Алексеева белән Евгения Горшкова илебезнең җыелма командасы составында. Әлеге югарылыкта калыр һәм алга таба үсәр өчен шундый җыеннар оештырыла да инде. Мондый күмәк тренировкалар көздән башланасы сезонда уңыш китерер. Калабызга әзерләнергә килүчеләр артыр дип ышана тренерлар.
Лина Хасеншина, Ойдар Кабиров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бу көннәрдә Әлмәтле Рамазан Хужинга спорт мастер кандидаты исеме бирелде. Ул күптән түгел Самар шәһәрендә бочча буенча узган бөтен Россия балалар үсмерләр ярышында катнашкан иде. 11 регионнан 42 спортчы чыгыш ясаган ярышларда Татарстан Республикасы җыелма командасы көмеш призер булды. Башка темаларга Нур яшьләргә психологик ярдәм күрсәтү үзәгендә Жона Героев каһарман хатыннары фото күргәзмәсе ачылды. Проектта 24 хатын-кыз катнашты. Алар ирләрнең парад киктилләрендә фотога төште. Тулырак алдагы материалда сөйләрбез. Күргәзмә Россия Федерациясе дәүләт флагы көненә багышланды. Район башлыгы Тимур Нагуманов үз рәхмәтен һәм яклаучыларыбызга ярдәм күрсәтелүе турында белдерде. Да, безусловно, они говорят про защиту Родины, безусловно, они говорят про выполнение воинского долга, но приветы и самые искренние эмоции вызывают всегда мысль об их вторых половинах, об их детях, об их женах, об их родителях, мамах, отцах и самых близких людях. Поэтому я считаю, что вот эта акция, этот проект, он по-настоящему дали уважение нашим ребятам. Патриотик проектның идеясы шунда. Хәрбиләр Россияны яклаганда хатын-кыз җилкәләре мундирны лаеклы тота, ярдәм һәм ышанычлы тылны тәкъмин итә. Вылилась слезами, когда увидели свои портреты, конечно. В первую очередь это гордость все равно за свою семью, да, за то, что муж оказался настоящим мужчиной. Һәр кадр артында хатын-кызларның уникаль тарихы яшеренгән. Алар үз җилкәләрендә ирләре өчен борчылу һәм гаиләләрен кайгырту йөкләрен йөртә. Он защитник, и я очень сильно им горжусь. И на фотографии, на портрете, как будто муж обнимает меня сзади, потому что я держу китель на плечах, и вот его мужская сила именно как будто обнимает меня на этом портрете. Проектны зур профессионаллар командасы тормышка ашырды. Биредә фотографлар, визажистлар үз эшләрен уңышлы башкарган. Әлеге күргәзмә ярдәмендә хәрбиләрнең хатыннары язмышына кагылып, аларның борчу кичерешләрен, авырлыкларын аңларга, хатын-кызларны мораль яктан ярдәм итер дип көтелә. Бүгенге шулар иде. Мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнутдинова сезнең белән сау булышабыз. Исән сау булыгыз.